Салих Сайдашев 1900 елның 3 декабрендә Казанда туа. Ул Джамалетдин Сайдашев һәм Мәхбүб Джамал Хамидуллина гаиләсендә 10-нчы бала. Әтисе вак сәүдәгәр була, читек кәвеш тегеп сату итә. Тик аңа төпчек улын кулына алып сөю насыйп булмый. Салих туарга 2 атна чамасы калгач, салкын тидереп бакыйлыкка күчә. Гаиләдәге 8 бала яшьләй вафат була. Салих һәм аның апасы Әминә генә исән кала. Джамалетдин агай вафатыннан соң аның бер туганының кызы Раузага өйләнгән, ярдәмчесе һәм приказчик Насретдин Хамитов ятимнәр турында кайгыртуны үз өстенә ала. Салихка 6 яшь чамасы булганда туганнары аның музыкага сәләте барлыгына игътибар итәләр. Рауза апасы һәм әнисенең бер туган Мәрьям Рафикова ярдәмендә малай гармунда камил дәрәҗәдә уйнарга өйрәнә. Соңыннан Мәрьям ханым, мин кечкенә Салихның бармакларын үз бармакларыма бәйләп куям да, аны алдыма утыртып, аның белән әкрен генә берәр төрле җыр көен уйный идек. Берничә тапкыр шулай кабатлагач, ул үзе генә дә уйнап китә иде дип искә ала. 8 яшендә Салихны Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга бирәләр. 9 яшеннән Насретдин җизнәсе аны сәүдә эшенә өйрәтә башлый. Әмма малайны ул шөгыль кызыксындырмый. Аны моң дөньясы җәлеп итә. Салихның апасы Әминә, журналист һәм педагог, Шәрик клубын оештыручыларның берсе Шихаб Әхмәровка кияүгә чыга. 1912 елдан булачак композитор алар гаиләсендә тәрбияләнә. Татар мәдәниятының күренекле эшлеклеләре шагыйрь Габдулла Тукай, язучы Фатих Амирхан, драматург Галиәскәр Камал һәм башкалар Әхмәровлар йортында еш була. Мәдрәсәнең башлангыч сыйныфларын тәмамлаганнан соң Салих халык музыканты Заһидулла Яруллинда фортепиано дәресләре ала. 1914-17 елларда Казан музыка училищесында фортепиано классында укый. 1917 елгы Октябрь революциясеннән соң Салих Сайдашев коммунистлар клубында үзенең кыллы музыка уен кораллары оркестрын оештыра. 1919 ел башында ул үз теләге белән Кызыл армиягә китә һәм үзәк мөселман хәрби коллегиясе тарафыннан Оренбург шәһәренә җибәрелә. Демобилизацияләнгәннән соң 1920-22 елларда Оренбургтагы Шәрик музыка мәктәбендә укый. Бер үк вакытта укыта һәм берникадәр вакыт аның мөдире дә булып эшли. Бу чорда ул үзенең беренче музыкаль әсәрләрен, Озын сәфәр җырын һәм татар вальсы инструменталь әсәрен иҗат итә. 1922-48 елларда бүленүләр белән Салих Сайдашев Галиәскәр Камал исемендәге Татар академия театрында музыка бүлеге мөдире һәм дирижер булып эшли. 1929 елда композитор үзенең мәшһүр Совет армиясе маршын яза. 30 елларда Салих Сайдашев музыкасы халык арасында гаять зур популярлык казана. Татарстан радиосында музыка мөхәррире буларак ул даими рәвештә төрле музыкаль тапшыруларда чыгышлар ясый. Атаклы татар драматурглары Кәрим Тинчурин, Фәтхи Бурнаш, Таҗи Гыйззәт белән берлектә Салих Сайдашев тарафыннан 60-тан артык спектакльгә музыкаль бизәлеш, шулай ук музыкаль драма жанрында Башмагым, Казан сөлгесе, Сүнгән йолдызлар һәм башка сәхнә әсәрләре иҗат ителә. 1939 елда Салих Сайдашевка ТССРның атказанган сәнгать эшлеклесе исеме бирелә. Бөек Ватан сугышы елларында Сайдашев берничә пьесага музыка, Ватан маршын, Алга җырын яза. Ул еш кына симфоник оркестрларда дирижер буларак чыгыш ясый. Партия үзәк комитеты секретаре Андрей Жданов күп кенә сәнгать эшлеклеләрен тәнкыйтьләгәннән соң Салих Сайдашев театрда һәм радиода эшләүдән читләштерелә. Ул чираклы гонорарлар исәбенә генә көн күрә. Гонорарлар исә торган сайын азая бара. Әмма Салих Сайдашев авыр шартларда да эшләүдән туктамый. Нәкъ менә 1948-50 елларда ул Нақи Сәмбәтнең Мулла Нур Вахитов һәм Таҗи Гыйззәтнең Шын мәхәббәт пьесаларына музыка яза. Гай Таһиров либреттосына Гөлнара балетын иҗат итә. Композиторны яклау йөзеннән дуслары һәм аның иҗатын сөючеләр тарафыннан төрле иҗтимагый чаралар уздырыла. Алар аның 50 яшьлегенә багышланган тантана оештыралар. Әлеге бәйрәмдә Сайдашевка
Татарстан АССРның халық артисты исеме бирелә. Салих Сайдашев 1954 елның 16 декабрендә Мәскәүдә вафат булды. Аны җирләү көнендә Казан урамнары композиторны соңгы юлга озатырга агылган халык ташкыны белән тула. Казан урамнарының берсе аның исемен йөртә. 1993 елда Казанда Салих Сайдашев музее ачыла. 2000 елда Казанның зур концерт залына аның исеме бирелә. 2005 елда Казан гуманитар педагогика университеты бинасы каршында Салих Сайдашевка һәйкәл куела. Бүген бөек композиторның вафатыннан соң 66 ел узгач та аның татар сәнгатенә йогынтысы таң калдыра. Нәкъ менә Салих Сайдашев еракта калган совет елларында хәзерге татар профессиональ музыкасына нигез салды. Аны күрелмәгән үрләргә күтәрде. Киләчәк музыкаль казанышлар өчен җирлек тудырды.